Безнең яклар кояш, нурлар ягы, кунакчыллык ягы, җыр ягы фестивале районыбыз буйлап атлый. Иң беренчеләрдән булып иҗади эстафетаны 16 февраль көнне Ишкар авыл биләмәсе кабул итте. Күркәм мәдәни чаралар бер көн эчендә Сәеткол, Гаяшты һәм Ишкар мәдәният йортларында узды. Менә бу чанашыр. Хәзер моны беркемдә бәйләп йөрмәй инде ул. Но диванда, креслода прият итеп калганга, шундый җылы рәхәт ул. Тәннәргә рәхәт булып тора инде. Миссия Шаров что ли? Без ресторан кыйбатырак әйбер бу, конечно. Стоимость по драгоценности имя. Ну, ручная работа. Да, конечно, ручная чистая. Әмрә монсы егетләр тотыгыз. Монсы калынрак, монсы потому что настоящий плед. Булар 1,50 на 1,50. Бу кулдан эшләнгән. Ишек алдыннан ук бәйрәм кунакларын бай күргәзмә каршы алды. Монда авылның остабикәләре төрле техникада башкарылган кул эшләрен, Ишкар мәктәбе укучылары туган як матурлыгын чагылдырган сурәтләрен тәкъдим итте. Үткәннәрне искә алу, нәселләр тарихын, ата-бабаларыбызны белү, гореф-гадәтләрне тергезү максаты белән үткән фестивальдә әлбәттә шәҗәрәләр аерым урын ала. Үзләренең күп санлы буыннарны бәйләгән гаилә агачлары белән Рәвит Фәтхетдинов, Клара Фәтхетдинова, Зинира Мөхтәсимова һәм Гүзәл Музипова таныштырды. Менә мин монда инде үзебезнең нәселдән әйтәсем килә. 1530 елда башлайды. Шулай. Шахмар шуннан соң Кашкар, шуннан Кушкар, Диккинә и Габделманов. Менә Габделманов 1750 елда туа, 1772 елда Пугачевлар белән, Салаватлар белән Казанга баралар бит инде. Шунда катнаша. Ул инде шутлана бригадный генерал. Авылдашлар җыенга бигрәк матур булып сайлаганнар. Бисмилла дип башлайык, теләкләр багышлайык. Бисмилла дип башлайык. Авылларның барлыкка килү тарихын, урындагы фольклор байлыгын чагылдырган тамаша сценарийын Ишкар мәктәбе укытучысы Гүзәл Садретдинова төзегән. Сәхнә турында концерт программасы бер юлы 3 авылның иң талантлы үзешчәннәрен берләштерде. Ә инде залда утырган тамашачы өчен бу күңелле ял минутлары гына булып калмады. Яраткан авыллары тарихын байкау, ниндидер кимәлдә ата-бабалар белән тоташу чарасы да булды. Ни кирәк, киләчәккә ни кирәк? Кирәк яткан җир кирәк. Алтын яткан җир кирәк. Илгә авырлык килсә, үткәрешер ир кирәк. Иртәгәсе кичәйдер, уңган киленнәр кирәк. Ана телендә шатланыр, сүз сөйләр бала кирәк. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.